günler. Benim ismim Gülsine. Şuşu balalar meydançığının kuratorı bulam. Men okutuşu. Balalarga aktyorluk hünərligin okutam. Түбән Кама шәһәрендә. Әлеге проектны biz Шаллы да яшәүче балалар өчен ясыйбыз. Безнең күбрәк инде без балаларны татар теленә өйрәтергә яки татар телендә алар белән сөйләшергә, сергә, башка балалар белән бер элемтәдә булырга ярдәм итәргә телибез без. 2 атнага бер үткәрәбез әлеге мастер-классларны. Шулай җәйгә кадәр үткәрербез дип уйлыйбыз. Җәй көне инде әлегә белмибез нәрсә булыр. Бәлки җәйгә ялларга китербез һәм көз көнендә башларбыз әлеге мастер-классларны. Сынучылар шактый, язылучылар, кызыксынучылар, әле алар теге киләләр дә китәләр генә түгел, алар шундый русча әйтеп әйткәндә обратная связь да бирәләр. Мәсәлән, без теге мастер-класста көнбагыш утырттык. Шул көнбагышны утыртканнан соң үскән көнбагышларны безгә җибәрәләр фотога төшереп. Балалар, biz bugün нәрсә ясадык әле кагыздан? Et, tülpan. Ага, сезгә ошадымы бүген? Әйе. Кайсы күбрәк ошады, тюльпанмы, этме? Et. Эт күбрәк. Сиңа аяз нәрсә ошады?